Габдулла Тукаев үлді. 2 апрель сейшәмбе көн кич 8 сағат 15 минутта шагыйрь Габдулла әфәнде Тукаев Казанда Клячкин шифаханәсендә вафат итте. Ам журналы үзенең укучыларын зур милли югалту белән бүлешергә сүз табудан гаҗиз. Тукаевның вафаты белән дөнья төрек әдәбияты үзенең иң сөйле укыла торган шагыйрьләреннән мәхрүм калды. Әдәбиятыбызның талантларга иң мохтаҗ заманында ачылып, югары ноктага ирешеп җитмәстән зур бер милли талантның җыелуын бөтен милләт зур хәсрәт белән генә каршы аладыр. Милләтнең бу әдәби югалтуы аң өчен хусусый сүрәттә бер югалудыр. Габдулла Тукаев аның исем бирүчесе, оештыручылардан берсе һәм аның даими мөхәррирләреннән берсе иде. Ул вафатыннан 2 генә сәгать элек бу сан аңны актык мәртәбә бизәгән шигырьләренең карикатурасын сырап ятты. Ләкин тәкъдир аңар бу шигырьләрен басылган хәлдә күзеннән кичерергә мөмкинчелек бирмәде. Габдулла Тукаев үлде. Ләкин аның исеме, аның шигырьләре милләт йөрәгендә тиз үлмәс. Алар бәрәкәтле орлыклар шикелле, милләт рухында милли аң үстерерләр. Халкыбызга, телебезгә, гадәтләребезгә мәхәббәт тудырып торырлар. Җир йөзен тарсынган рухың Ходаның галәмендә булсын, газиз шагыйрь. Аң журналы 1913 елның 10 апреле. Кәҗә белән сарык бер капчыкта туган телне килә. Әлләли, кергә батты мунча күрмәс тормыш. Читлегеннән очты кышлары. Мөкаддәс саз тынды уйнавыннан. Заман изде аның кылларын. Аппаратлар күптән шавып узды. Һәм һава да бетте. Үпкәдә кисек баш күк ага безнең тормыш. Кичә шулай, бүген иртәгә. Рәхмәт сезгә. Кемдер карап тора, кемдер килеп чәй ишә. Ой, бер чәй. И туган тел. Габдулла Тукай сүзләре, халык кие. И туган тел, матур тел, әткәмен камның теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән кам бишектә көйләгән, аннары төннәр буе кам хикаят сөйләгән. Я шәфкатьле Раббыбыз, Адәм алейхиссаламнан алып, бүгенге көнгә кадәр шушы фани дөньядан узган һәм мөмин мөселман булып вафат иткән кулларыңның, аеруча халкыбызның бөек шагыйре, татарларның горурлыгы булган Габдулла әфәнде Тукаевның рухын шат кылып, гөнаһларын гафу әйләсәң иде. Амин.